Bizden bugün oказывается siz dini abiler belki görgensiniz de başlama iken yama yıl hicri yılı. Bugün birinci günü. Da 1436 yıl hicri. Bugün 24'ünden 20. Biz indi meclisimizni ciyarga şu maksatla koygan edik. Ondan sonra indi çek beyramide küz ciddi küz cidkez bütünümüzde uğraşaylar indi. Uğuşlu buldu bu yıl Allah'a şükür. Elhamdülillah şükür da şundan bugün rahmetler ettik Hazretimiz de bütün bulgan облыстағы. Ülkemizden жиылған механизаторларға, daяркаларға, водительларға барысына да бик зур рәхмәтләр әйтеп, без дә шулай бездән дә рәхмәтләр, бездән дә сәламнар алсыннар. Итәбез бүген бәйрәмнәребез белән укытучылар, йөрүчеләр, телевизор белән ярәп киләчәк елларда шулай каршылап, шулай уздырырга нәсиб итсен ярәп бик. Ел буенда булган гөнаһларыбыз барысы да Рәббим кичерелсен. Ел буена Рәббим яңадан туган бала кебек исәнлектә, саулыкта, тынычлыкта, байлыкта гамәлләребезне кылырга нәсиб итсен. 3 ноябрьдә Әшүрә кичәсе була. Әшүрә кичәсе бик изге Коран буенча да бездә шул вакытта бөтенебезгә Коран укырга кирәк. Күп кенә теләкләр и Аллаһ Тәгалә дә Мөхәммәд галәйһиссәламнан калган риза тутарга 3 көн. Можно 3-нде, 4-нде, 5-нде изге кичәләрдә. И Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, кем нәрсә тели. Бөтенесендә Аллаһ Тәгалә шул көнне барыбызга да бирәлә. Бирә дә сораганны, Аллаһ Тәгалә сораган күтәргән кулларны бушка тярмый. Шуңа күрә шуны көтеп торуга и шул вакытны күп кенә Коран укырга чыгарга да. Разилга рәхмәт, конечно. Оны ул шул бәйрәмнәрне чакырган өчен. Ярый. Әйдәгез анда тагын әйтегез. Разилга безнең йөрәге бик киң. Карагыз инде. Үзеннән дә зур әбиләр дә монда. Күпме яшьләрендә чакыра. Бүтән кешене йөрәге шундый киң булганга барыбыз да сыябыз. И бер бәйрәмне дә пропускать итми. Үзеннән үзе бәйрәмнәр табып уздыра. Сөмбүкә бәйрәме это светский бәйрәм бит инде. Но шуңа күрә дә аның киң йөрәге булганга, отдающий булганга, бүтән кешене яратып шул мәҗлесләрне уздырганга Аллаһ Тәгалә рәхмәт яудырсын. Ризалыгын бирсен, ярдәмен бирсен. Мөхәммәд галәйһиссәлам шәфиәтен нәсиб итсен. Хәзер Ильяс юлдаш булсын йөргән юлларында. Зәнки бабай чулында фәрештәнең канатасыннан bu beyramımız oradan hazırlangan edi. Bizning endi Kalpag'imiz uyushmasi uyushtirilgandan beri men endi Amina xonim aytgan edim, Kalpag'ning jig'i da bor edi. Abstaylar kelguncha endi Kalpag'ning jig'ini boshqarsam edi, Amina xonim bek endi shod bo'lar edik. Ol bit endi ko'pdan beri Ilham Shokirov jig'lab yuri endi. Men alar Kalpag'ning saytini qarasam, Ilham Shokirov первый ekan jig'li Kalpag'ning. Tinglaymiz Amina xonim. Biz de qo'shilirmiz. Büyük yırakta idik biz, 70 çakırım yerine girdik biz. Kalpağının tağılgan çağı, kalpağının tağılgan çağı. Kalpağının tağılgan
Рахмет кызлар, икен yazılarımız var, iken yılalarımız var. İnternetten olanlar tabi. Yılarlık prямо, şunda yılalarımız var, akırsı. Elekte bitindir, Zeynep Hanım'da bile turgandır bizler içirleriydi, biz master-class'ta vargaçta Kadriye Hanım etti, eydeyiz kızlar iskerilerini. Bilasını dişli bir var idi, bizdeki kimeler, trelerler. Şimdi bizden en yaratkan büyüleriydi bitindi. Yarar eydeyiz. 12 indi, anda sallar zor. Tizilişeler indi kimeler, trelgenler, anda niçikten kimeler, trelgenler. Yüzleri sınırtıklar mı niçikte şimdi var. İsime düşürüye gerek.